Хәерле көн, укучылар! Безнең уку фәнебез информатика дип атала. Аны өйрәнеп сез информатиканың фәнни нигезләре белән танышырсыз. Шулай итеп, кадерле укучылар, сез информатика дип аталган яңа белем океаны буенча йөзә башлыйсыз. Безне чолгап алган әйләнә-тирә биниһая күп төрле. Беренчедән, бу матди объектлар төрлелеге. Утырган урындыкларыбыз, кигән киемнәребез, азык, хезмәт кораллары, транспорт чаралары, үсемлекләр, кешеләр һәм башкалар. Матди объектлар төрлелеген билгеләү өчен фәндә матдә термины файдаланыла. Икенчедән, бу энергия. Хәзерге заман кешеләренең күбесе өчен энергия төшенчәсе барыннан да элек электр энергиясе белән бәйләнгән. Ләкин электр энергиясеннән тыш табигатьтә энергияның башка төрләре дә бар. Мәсәлән, җылылык энергиясе, хәрәкәттәге җисемнең механик энергиясе һәм ниһаять атом энергиясе. Әйләнә-тирә дөньяның өченче чынбарлыгы булып информация тора. Информация без китаплардан, газета, радио, телевидениедан, аралаша торган кешеләрдән алган мәгълүмат, белемнәр. Элек-электән яшәп килә торган физика, химия, биология һәм башка фәннәр материал дөньяны, андагы реаль объектларны һәм энергетик процессларны өйрәнә. 20-нче гасыр урталарында информатика барлыкка килә. Информатика төрле табигатьле системаларда информацион процессларның закончалыклары, информацион процессларның автоматлаштыруның методлары, чаралары, технологиялары турындагы фән. Әйдәгез әле информатика чыганагын санап үтик. Кибернетика, информатика теориясе, алгоритмнар теориясе, ЭХМ архитектурасы. ЭХМ электрон хисаплау машинасы, ул компьютерлар. Информатика үсешенә этәргеч ясаучы 20-нче гасырның иң мөһим казанышларының берсе ЭХМ барлыкка килүе этәргеч ясады. Бүген компьютердан файдаланучы кешеләрнең күпчелеге программаламый. Аларны кулланучылар дип атыйлар. Кулланучылар компьютерларда әзер программа белән эшлиләр. Ул программалар профессиональ программистлар тарафыннан төзелгән. 20-нче гасыр ахыры, 21-нче гасыр башларында компьютер телекоммуникациялары, глобаль компьютер челтәрләре зур үсеш алды. Сез барыгыз да әлбәттә интернет турында беләсез. Бу дөнья күләм телекоммуникация системасы. Соңгы вакытта информацияны саклау, эшкәртү һәм тапшыруның компьютер методларын белдерү өчен информацион, телекоммуникацион технологиялар ИКТ терминын куллана башладылар. Хәзер персональ компьютерның эшләү санитар нормалары белән һәм куркынычсызлык кагыйдәләре белән танышыйк. Компьютер белән эшләгәндә куркынычсызлык техникасы кагыйдәләрен һәм санитар нормаларны үтәргә кирәк. Беренчедән, компьютерның тормыш өчен куркыныч кишәнешкә ия булуын истә тотарга кирәк. Ашык торган тоташу урыннарына кагылмаска, үткәргечләрне тартмаска, систем блок корпусы ашык булганда эшләмәскә кирәк. Компьютер җайланмаларына су тидергә ярамый. Компьютер төймәләренә катып басмаска, сагыз чәйнәмәскә, беренче аяк киеме белән кермәскә, кабинетта ашамаска, әшәке куллар белән компьютерга кагылмаска. Компьютер каршында арамас өчен арканы урындык артына терәп төз утырга кирәк. Күздән экранга кадәр ара кул сузымыннан ким булырга тиеш түгел. Экранның өске кыры чама белән күз биеклегендә булырга тиеш. Карау юнәлеше экранга перпендикуляр булуы шарт. Шуңа экранны азрак өскә таба борып куялар. 30-40 минут излексез эшләгәннән соң азрак туктап тору мәҗбүри. Бу вакытта бүлмәне җилләтергә кирәк. Дәресебезнең теориясе шуның белән тәмам.